Хәерле исәмсез хөрмәтле коллегалар һәм килгән кунаклар, Ихлас балалар мультимедия мәктәбе оешуга багышланган матбугат очрашуын башлап җибәрәбез һәм безнең бүгенге спикерлар Зилә Зиннур кызы Файзуллина, Салават күпере һәм Сабантуй балалар журналларының баш мөхәррире, Ихлас мәктәбе җитәкчесе, Галимҗан Хәмитҗан улы Гыйльманов, язучы, шагыйрь, драматург, әдәбият белгече, Татарстан язучылар берлеге әгъзасы һәм Татарстан Республикасының атказанган сәнгать эшлеклесе. Гөлфина Габделбар кызы Хаева, Соба районы Шимәрдән 3 номерлы Салават күпере балалар бакчасы мөдире урынбасары һәм Рамиля Камил кызы Уваева, журналист, Сабантуй журналының әдәби мөхәррире, мин журналист булам проекты җитәкчесе. Зилә, иң беренче булып сүз сиңа гомумән әлегә мәктәпнең концепциясе, идеясы хакында һәм белүемчә күңелле әлифба юнәлеше нәкъ синең җитәкчелек астында эшли һәм күңелле әлифбаның битендә китабы да чыкты. Хәзерге вакытта менә ул яңа форматта балаларга тәкъдим ителә, шул хакта кыскача гына сөйләп узсаң иде. Хәерле көн исәмсез, кадерле дуслар. Әлбәттә, монда Шишмә башы Шамил Мөхәммәтовичтан башлана. Ул һәр вакыттагыча безне әйдә яңа проект, әйдә уйлык, әйдә кызык булсын, балаларга файдалы булсын дип әйтеп тора торгач, узган ел ахырында менә бу идея барлыкка килде. Дөрес, бәлки өстәп әйтермен. Без Zoom дәресләрне алга моңа кадәр дә биреп үттек. Ләкин ул безнең күбрәк рәсем ясау белән шикләнде. Хәзер инде без өр-яңадан 4 юнәлеш буенча төрле яшьтәге балалар өчен эшлибез һәм бу эшнең даимилеге барлыкка килде. Атна сайын диярлек безнең онлайн 4 төрле дәрес уза. Алар 3 яшьтән алып 14 яшькә кадәр балалар өчен каралган. Һәммәсе дә бары тик татар телендә бара. Һәм ни өчен Zoom дигән сорауга мин үземә сорау бирәм һәм җавап та кайтарам. Чөнки бу менә мондый онлайн аралашу безнең безгә шикләр куймый. Бернинди шик юк. Казакстандамы, Башкортстандамы, чит илләрдәме ул татар баласы рәхимит безнең белән бергә рәсем яса, әлифба хәрефләрен өйрән, яраткан язучыларың белән очраш, яисә журналист һөнәрен үзләштерергә мөмкинлек бар. Димәк, менә мондый Ихлас дигән яңа исем астында безнең Салават күпере һәм Сабантуй журналларының 4 төрле проекты җыелды. Һәр проект турында аерым әйтеп үтәрләр. Мин иң беренче булып безнең иң кече яшьтәге нәниләр өчен эшли торган күңелле әлифба Zoom дәресләре турында әйтергә тиеш. Дөрестән дә күңелле әлифба инде без 3 ел буе һаман шул сүз тезмәне кулланабыз. Чөнки без Алмаз һәм Зөбәйдә Гараевлар белән берлектә иң элек YouTube'та һәм хәзерге бөтен социаль челтәрләрдә бик матур тапшырулар төшердек. Һәр хәрефкә анда аерым бер тапшыру багышланды. Зөбәйдә үсә төшкәч без бергәләп аның белән укырга өйрәндек. Аның буенча шулай ук да эшне дәвам иттек. Һәм нәкъ 1 ел элек безнең чыкты Күңелле әлифба дигән китап һәм беләсезме, ул 3000 тираж белән чыккан иде. Бүгенге көндә ул юк. Ул бетте. Хәзер бүгенге көндә аны яңадан чыгару турында без уйлашабыз. Бәлки яңа форматта тагын да кызыграк итеп, яки бу юнәлешне дәвам итәргә кирәге аңлашыла. Аерым әйтергә телим мин күңелле әлифбаның укытучысы турында. Ягъни бу безнең Zoom дәресләр алар бөтенесе дәрес формасында бара. Бар укытучы, бар укучылар, балалар. Гөлфия Габдуллажановна, Гөлфия Илнур кызы. Ул беләсезме, безнең Казаныбызда, Татарстанда иң танылган татар теле укытучыларының берсе. Яшь кенә, матур гына, бик мөлаем ханым. Бүгенге көндә ул 1 айлык бала әнисе. Ул безгә атна сайын килеп, үзенең менә шундый искитмәле матур саф татар телендә дәресләрен бирә. Шулай ук без һәр тапшыруны һәр дәресне аерым бер хәрефкә багышларга булдык.
Әмма монда хәреф өйрәнү максат түгел, аваз әйтү дә максат түгел. Монда Гөлфия апа ярдәмендә балаларның татар телендә сүз байлыгын арттыру. Ягъни Гөлфия апа балалар белән ярты сәгать буе, кай вакыт ул 40 минутка да сузыла, ул татарча бер ялгыш кына бер рус сүзе кулланмыйча сөйләшә, аралаша, балалар аның белән бергәләп язалар, аның сорауларына җавап бирәләр. Менә шулай итеп татарча бушлай баланың телен кичкенәдән камилләштерергә без әти-әниләргә, тәрбиячеләргә ярдәм итәргә ниятлибез. Чөнки дөрестән дә балаларның татарча, кече яшьтәге балаларның татарча сөйләшүләре авыр икәнен сез барыгыз да беләсез. Моны әйтәсе дә түгел, никтер русча бик җайлы булса, хәтта инглизчә дә җайлы булса, әмма татар җөмләләрен төзү авыррак. Без бу эштә берләшергә тиеш. Без үз өлешебезне кертәбез, башка безнең коллегалар үз өлешләрен кертә. Шулай бергәләп без матур нәтиҗәләргә җитәрбез дип уйлыйм. Зилә, бик зур рәхмәт. Тагын бер генә сорау. Симитиндә әйттең, Zoom форматында уза, бу дәресләр яңадан каяда булса сакланып каламы, чөнки менә теге көнендә сәгатендә катнашылмаган әтиәннәр яңадан балалары белән әлеге дәресләрне карый һәм кабаттан кайтып карый аламы? Нәкъ шулай, рәхмәт соравың өчен бик урынлы. Беренчедән мин сезгә хәзер QR код күрсәтергә телим. Күңелле әлифба дәресләренә катнашыр өчен Telegram каналда махсус менә шундый группа бар. Анда атна сайын без куябыз сылтама. Ул бушлай, аңа бик җайлы керү, анда соңгы хәбәрләр, анда дәрескә кирәк булачак бөтен әйберләр менә шунда булачак. Бу QR кодлар дүртәү, чөнки юнәлешләрдә дүртәү, 4 группа бар Telegram каналда. Монсы икенче синең соравыңа җавап биреп әйтәсем килә. Бөтен дәресләр Bütün юнәлешләр буенча айрым видеога төшерелә, монтажлана һәм безнең bütün социаль челтәрләрдә урнаштырыла. Әлбәттә көнне-көнгә туры китереп булмый монда. Әз генә соңрак, ләкин мәсәлән, мин үзем эштә көндез минем балалар бакчасында. Һәм безнең Zoom дәрестә катнашырга мөмкинлегебез юк. Мәсәлән, хәзер безнең Әлфия апа Юсупова һәм Гөлнар апа Хайдарова дәрес алып бара. Хәзерге минутларда. Мин кызым белән анда катнаша алмыйм. Әмма кич белән мин табак савыт юган арада 15-20 минут Әминәгә кушып куям планшетны һәм минем эшем биткәнгә ул инде әзер рәсем алып килә. Нинди җайлы. Аның белән Гөлнар апасы татарча сөйләшә, ул 15-20 минут буе. Әлфия апа өйрәтә, мин эшемне эшлим дигәндәй. Менә шундый практик яктан файдалы, кулланучы файдалы булсын дип тырыштык без. Һәм тагын бер сорауны бирмичә булдыра алмыйм. Менә мин күңелле әлифбаның әлеге төркемендә үзем бар. Анда 300-гә якын кеше бүгенге көндә, калган 4 юнәлештә ничә кеше, чөнки монда бит инде һәрбер юнәлеш яшь буенча бара. Менә якынча бүгенге көндә монда Telegram каналларда ничә кеше җыелды сезнең? Түгел саннарны әйтә алмыйм, һәр юнәлештә төрлечә, 100дән ким түгел, анысы менә түгел беләмәйме. Һәм без менә бу ихлас мәктәбен менә бүгенге көнгә кадәр, бүгенге моментка кадәр бик сөйләмәдек тә, әйтмәдек. Без беләсезме, эшләп карыйк дидек. Буламы, балалар җыеламы, катнашамы, эш барамы? Biz baştan менә гыйнварда biz моның апробациясын, тестирование режимында эшләдек. Барысы да әйбәт, балалар керә, безне ишетәләр, аңлыйлар, рәхмәтләрен әйтәләр дәрес ахырында. Димәк, эш бара. Һәм менә бүгенгедән инде без bütün масса күләм чараларына бу мәктәпнең эшләве турында сөйләргә булдык. Шуңа күрә безнең төркемнәребездә бүгенгедән башлап катнашучылар күбрәк булыр иде. Дип ышанам өчен күңелдән. Һәм тагын бер әйбер әйтәсем килә. 5 бала шөгыльләнәме безнең белән, укытучы белән. Яисә 350 баламы? Безнең өчен мөһим түгел. Biz барыбер бер төрле дәрес бирәбез. Ул балалар өчен, үзле әти-әниләр өчен мөһим. Менә шунысын әйтергә телим. Бала санына карамастан, катнашучылар һәрбер дәрес үз вакытында булачак. Рәхмәт, Зилә. Тылсымлы рәсем юнәлеше буенча мин сүзне
Gülfine sizge topşırasım kile. Siz bilüğümşe oldağı yıllarda, әлеге derislerde boğalarını bek aktif katlaştırıp kelgensiz. Şu an көрemінде енді тегі uyuşturucu olarak түгіл, әнәк міне ekranın ikinci yığında oturuşı, terbiyesi olarak da sizin fikriniz bizden için bek kızıqlı. Мен Соба районы Шәмәрдән 3-нче номерлы Суат күпер балалар бакчасында бакча мөдире менең ярдәмчесе булып эшлим. Укыту һәм тәрбия эшләре буенча без әлеге онлайн рәсемнәрдә 20нче елның җәеннән инде катнашып киләбез. Менә бу елны инде 3нче уку елын дәвам итәбез. Бергә Суат күпер журналы, Сабанты журналы белән берлектә оештырган әлеге дәресләрдә катнашып барабыз. Әлеге дәресләрдә безнең өлкәннәр төркеме һәм мәктәпкә әзерлек төркемнәре катнаша. Һәр атнаны без тырышабыз әлеге дәресләрдә катнашырга. Әлбәттә, безнең техник мөмкинлекләр бар. Шулай да бер үк вакытта без бүтән төркемнәрне дә дәрескә алып керә алмыйбыз. Безнең бит инде программа буенча каралган эшләр дә бара. Һәр даим бүтән дәресләр, режим вакытында каралган эшләр без аларны барысында үз вакытында эшләп барабыз. Ләкин шул вакытта вакыт табабыз әлеге рәсем дәресләренә дә. Без дәрестә безнең катнаша барлык төркем 23-25 бала булырга мөмкин дәрес вакытында. Әлбәттә, безнең бер тәрбиячегә генә бала саны күп булганлыктан бик җиңелгә килми, шул сәбәпле безгә ярдәм итәргә башка педагогларны җәлеп итәбез дәрес вакытында һәм тәрбияче ярдәмчеләре керә булышырга, ярдәм итәргә балаларга. Дәресләр бик кызыклы үтә. Менә иң беренче бит инде нәрсә ясаулары турында аңлатыла, ничек нәрсәләр кулланып ясыйлар. Бик кызыклы бара информация, мәгълүмат бирелә. Әлеге темага карата балаларга видеороликлар күрсәтелә. Алар бик игътибар белән тыңлыйлар. Аннан соң инде рәсем ясарга күчәбез. Иң уңай момент дип тә әйтерим, менә без инде анда рәсемнәр дә ясыйбыз, пластилиннан да әвәлибез, төрле формада алып барыла. Эш төрләре бит инде әлеге дәресләрдә монда кул астындагы материалларны кулланабыз. Бик җайлы. Төркемдә алар безнең бөтенесе дә бар. Кичтән әзерләп куйсак та, иртәнгенә килеп әзерләнсәк тә, дәрескә һәрвакыт кул астындагы материалларны кулланып эшлибез. Тагын уңай моментны әйтеп китәсем килә, менә салаватиклар белән физкульт минуткалар бик кызыклы үтә безнең. Балалар белән татар телендә бара торган әлеге җырлы биюләр бик күңелле үтә. Балалар бик теләп катнашалар, тыңлыйбыз, ял итеп алабыз һәм эшне тәмамлыйбыз. Иң мөһиме тагын бер моментны әйтеп китәсем килә, безне бик сөендерә ул, һәр баланың эш нәтиҗәсе бар. Дәрес беткәннән соң без бит инде бергәләп балалар белән фотога төшәбез, эшләрен күрсәтеп төшәләр алар. Балаларның шушы вакытта сөйгәннәре безне бик куандыра. Алар үз эшләренең нәтиҗәсе бик канәгать калар. Һәр дәрес шулай үтә безнең. Без инде дәресләрдән соң һәр даим инде һәр көнне әти-әниләр белән аралашабыз, үзебезнең педагоглар белән аралашабыз. Үткән эшләргә анализлар ясыйбыз. Менә күптән түгел генә бер әни белән сөйләшергә туры килде аралашырга. Алар әйтәләр, безнең онлайн рәсеме дәресе булган көннән соң бала кич белән кайткач, өйдә кабат шушы эшне үзе тынычлап утырып кабат ясый ди ул. Әнисе әйтә ул баланы. Ул һәр атнаны шулай бара безнең ди. Без әлбәттә дәрес вакытында бүтән эшендә эшләп бетергә өлгерәбез. Biz инде шулай тырышабыз, шушы вакытка сыйышып, эшне тәмамларга дип инде бик сирәк вакытта гына кайбер балаларда гына өлгерми калалар алар. Ләкин без вакытка сыйышабыз. Әйткәнемчә, безнең ярдәмгә без чакырабыз инде өстәмә педагогларыбызны. Вакыт табабыз, вакытны бүләбез кирәгенчә. Без бик шат тыгыз элемтәдә булуыбызга, әлеге журналлар белән, редакция белән, әле күптән түгел генә булып китте бит очрашу да, бергә бик матур очрашу узды. Без бик шат әти-әниләрне менә бу журналлар белән кызыксындыра алуыбызга. Әлеге дәресләр бит инде ул рәсем сәнгатен өйрәтү түгел. Шул вакытта әти-әниләрне, балаларны нәкъ менә шушы журналлар белән карата кызыксындыру уятуда бит.
Onsa da bizning üçün bik mühim bugungi kunda tatar tilli jurnallar bilan balalarning әти-әниләренең кызыксынуы. Ул безнең üçün бик mühim. Бик зур рәхмәт сезгә. Әлбәттә. Форсаттан файдаланып рәхмәтләремне җиткерәсем килә. Гүзәл Рафисовна монда мөдир бар. Безнең үзе килде бүген. Менә атна сайын 60 баланы оештырып дәрескә кертүегез өчен 3нче ел буе безнең белән хезмәттәшлек итүегез өчен сезгә bütün редакциябыз исеменнән зур рәхмәтебезне җиткерәбез. Һәм мин үзем дә 2 ел буе бу дәресне алып бардым. Балалар белән җомга көн, хәл биткән. Вакытта Әлфия белән тәгәрәп керәбез студияга, башкача әйтеп булмый. Хәл юк, инде ничек кенә алып барабыз дәресне дип уйлап утырам. Балалар белән аралашабыз. Бергәләп рәсем ясыйбыз. Тагын бер атналык энергия җыеп чыгабыз менә шул балалардан. Аларның тырышып ясаганнарын күреп, аларның менә булай итеп безгә рәсемнәрен ахырдан күрсәтүләрен күргәч, безгә бик рәхәт була. Шуңа күрә бу ике яклы процесс. Сез бездән белем, матур видеолар алсагыз, рәсемнәр алсагыз, без сездән менә шул матур балалар энергиясын алабыз. Шуның белән алга таба да безнең эшләргә, яшәргә көчебез була. Сезгә бу оештыруыгыз өчен рәхмәт һәм мин бүтән бүгенге балалар бакчаларында да мөмкинлекләр бар. Зур матур экраннар бар. Мин телефоннан куярга кушмыйм әти-әниләргә. Зур панельләр бар. Менә шуннан куйыгыз, бала зур итеп күрсен Әлфия апаның колын. Алай итеп күпкә әйбәтрәк була, күзгә дә зыян килми. Һәм тагын бер оныткан ләйсән безнең бит ролигыбыз бар. Лен алайса роликны карап булдык. Давайте посмотрим ролик. Күчәбез. Мөмкинме? Алайса сүзне Рамиля сиңа тапшырабыз. Мин журналист булам юнәлешенең җитәкчесе буларак. Менә видеода күренде Рамис Латыпов бер дәрес уздырган икән монда сез пресс-релизда күрсәткән темалар чыннан да бик кызыклы, бик актуаль. Тагын кемнәр булачак һәм вакыт ягына гомумән ничә дәрескә якынча каралган шул хакта да сөйләп узсаң иде. Хәерле көн. Мәгълүм булганча Сабантуй журналының 99 еллык тарихы бар. Ул 1924 елда Яшь Ленинче газетасы буларак чыга башлый. Соңрак Сабантуй газетасына 2014 елда Сабантуй журналына әверелә. Менә шушы дәвр вакытында Сабантуй шагыйрьләр, язучылар, журналистлар өчен һәрвакыт иҗат мәйданы булган. Менә бүген без исемнәре киң җәмәгатьчелеккә танылган иҗат әһелләре барысы да Сабантуйда каләм чарлаган. Безнеңчә журнал бүген дә шушы вазифаны үтәргә тиеш. Ләкин менә инде 3нче ел журналда әдәби мөхәррир булып эшлим. Безгә хәзер хатлар күп килә дип мактана алмыйм, кызганыч. Иң күңелне борчыганы шул, хатларның сыйфаты да ах итерлек түгел. Чөнки сизелеп тора, күп кенә укучыларга әти-әниләре, укытучылары булыша, аларның кулы нык сизелә. Яисә инде үзләре тырышып язган очракта да язмалар чыктым аркылы күперлек була. Бу бүтән хатларга да кагыла дип әйтмим, ләкин күпчелеге шулайрак. Бу хәл безне әлбәттә бик борчый, чөнки менә 7-10 яшьлек балалар, бүген безгә яза торган балалар, алар киләчәктә татар журналистикасын тотып торырга тиешле кешеләр. Менә шуңа күрә редакциябездә уйлаштык та, балалар өчен журналистика нигезләрен аңлатучы бер проект булдырырга ниятләдек. Мин журналист булам проекты 24 дәрестән торачак. Без аны ел дәвамында алып барачакбыз. Менә журналның февраль санында программасын чыгардык. Бу дәресләрдә без
Язмаларга баш исем куярга өйрәнәчәкбез, журналистика жанрлары белән танышачакбыз. Радио журналист, телевизион журналист һәм матбугатта язучы журналист нәрсәсе белән аерыла, редакция төзелеше, редакциядә кем нәрсә өчен җавап бирә, шул хакта сөйләшәчәкбез. Дәресләр әйткәнемчә ноябрьгә кадәр дәвам итәчәк. Җәйге каникулларда укучылар ял иткәндә без дә ял итәргә уйладык. Шуңа күрә без инде дәресләребезне гыйнвардан башладык. Атна сайын һәр җомга көнне көндезге сәгать 2-дә безнең очрашулар була. Дәресләрнең барысында танылган журналистлар алып бара. Әйтик, беренче дәресебезне безнең Татарстан телерадио компаниясының милли тапшырулар хезмәте җитәкчесе Минназым абый Сәфәров алып барды. Ул безгә журналист һөнәре турында сөйләде укучыларга. Икенче дәрестә Татар информ агентлыгының татар редакциясе Интертат сайты һәм Атна вакыйгалары газетасы мөхәррире Рәмис Латыпов килде. Аның белән журналистикада матбугат чыганаклары турында сөйләштек. Узган атнада ТНВда манзара тапшыруының баш мөхәррире Илдар абый Кыямов журналистика жанрлары турында бик тәфсилле итеп аңлатты. Ә инде иртәгә безгә безнең гәҗитнең баш мөхәррире Тәртип радиосы алып баручысы Илфатовый Фәзрахманов киләчәк. Әлеге дәресләрнең төп кыйммәте әлбәттә ул тере журналист белән турыдан-туры аралашу мөмкинлеге. Укучылар дәрес вакытында бик күп сораулар җибәрәләр. Үзләре турыдан-туры катнашалар. Бигрәк тә менә Әгерҗе, Алабуга, Мамадыш, Минзәлә районнары актив. Шулай ук Базарлы Матак белән Казандалардан калышмый. Әлеге очрашуларның тагын бер үзенчәлеге бар. Безнең дәресләрнең ахырында укытучыларыбыз, килгән кунаклар бирем әзерли укучыларга, бирем әйтә, һәм бу биремне бер атна эчендә җитез генә һәм сыйфатлы итеп башкарган укучылар лекторларыбыздан бүләк тә ала. Бер-ике укучыга һәр килгән кунагыбыз безнең бүләк әзерләп килә. Әлбәттә бу автографлы бүләкләр укучыларны, балаларны бик кызыктыра. Алар шундый җитез генә безгә хатлар җибәрәләр, җаваплар язып җибәрәләр. Ә инде ел дәвамында шушы биремнәрне үтәп барган укучылар ел ахырында, ноябрь ахырында лабирсаларны җыеп, бүләкләү тантанасы оештырырга уйлыйбыз. Сабантуй журналы хәбәрчесе дигән таныклык бирергә уйлыйбыз аларга. Дәрескә инде соңга калмадыкмы дип, кушылырга соңга калмадыкмы дип уйлаучылар, борчылучылар булса, бер дә кайгырмасыннар. Безнең дәресләргә теләсә кайсы вакытта кушылырга мөмкин. Әйткәнебезчә, инде һәр дәреснең Телеграмда үз чаты бар. Мәсәлән, QR-код белән хәзер уссагыз, мин журналист булам дәресенә кушыла аласыз. Әлеге чатта безнең барлык яңалыклар, киләсе кунаклар, программа барысы да хәбәр ителеп барыла. Рәмилә, рәхмәт, тагын бер сорау. Менә син әйттең, балалар махсус биремнәр үти, аларның гомумән язмалары Сабантуй журналында күренәчәкме? Чөнки мин аңлыйм, лекторлардан бүләк алу өчен дә балалар өчен зур нәрсә, ләкин журналистика юлына әлбәттә форматында Әлбәттә, иң яхшы эшләрне без журналда һәм журналыбызның сайтында биреп барачакбыз. Бу эшләр барысы да урын кайдыр журналда, манда сайттамы урын алыр дип әйтә алмыйм. Чөнки әйткәнемчә, язмаларның сыйфаты төрлесе бар. Яхшысы да бар, бик үк яхшы булып җитмәгәннәре дә бар. Менә шуларны яхшырту өчен дә шу дәресләрне үткәрәбез инде. Һәм тагын бер сорау, мин аңлыйм, бүгенге матбугат очрашуыннан соң мөгаен әлеге чатларга кушылучылар саны күбрәк булыр, ләкин бүгенге көндә менә 3 дәрестә ничә бала катнашты? Безнең чатта хәзерге вакытта 100дән артык катнашучы. Аларның әлбәттә менә кемдер икенче сменада укучылар бит. Җомга көнне сәгать 2дә инде без мөмкин кадәр укучылар өчен уңайлы вакыт сайларга тырыштык, ләкин барлык укучылар да катнашып өлгерә алмый. Ләкин һәр дәрестә якынча 30 катнашучы. Аларның кайберсе класслары белән бергә керүчеләр дә бар, берничә укучы җыелып керүчеләр дә бар. Мәсәлән, үземнең туган авылым Әгерҗе районы Дветерня авылы турында әйтә алам. Анда безнең 5-6 укучы катнаша бу дәресләрдә һәм алар бергәләп керәләр. Сораулар бирәләр. Шундыйлар шактый. Һәм
менә 30 гына укучы катнашты бер дәрестә дип әйтү ул шулай ук дөрес булмас иде. Чөнки аларны яңадан карау мөмкинлеге бар. Яңадан караучылар шулай ук бик күп. Без инде Зилезиндровна әйтеп китте, барлык дәресләребезне дә YouTube'та урнаштырып барабыз. Biraz кыскартылган вариантта әлбәттә теге бөтен сорауларны да кертеп бетерү мөмкин түгел. Ләкин укучылар, теләге булган балалар һәр вакыт аны яңадан карый алалар. Рәхмәт Ясын. Галимҗан абый, сүз сезгә. Балачак әдипләре юнәлешендә сез кунак булган кеше һәм гомумән балалар өчен бик күп китаплар, шигырьләр авторы буларак балалар белән нәрсә хакында сөйләштегез, аларны бүгенге көндә нәрсә кызыксындыра? Рәхмәт. Иң элек шуны әйтеп китмәкче булам. Мин инде менә бу Сабантуй журналы белән инде аның Яшелинче дигән газета вариантында чагында ук хезмәттәшлек итәм. Күп еллар бер үткәнлек ягъзасы булып тордым. Шуңа күрә менә бүгенге көндә дә мине чакыралар һәм мине ничектер шушы балалар дөньясына алып кергә тырышалар. Мин бик рәхәтләнеп риза булам. Менә Дилә ханымга рәхмәт. Дилә Зиннур кызына шулкадәр күңелем булып йөри менә шушы журналлар, шушы балалар дөньясында. Рәхмәт. Инде менә бу чакыру, менә бу хезмәттәшлек, балачак әдипләре дигән шушы яңа рубрика дип әйтимме, яңа дөнья минем өчен килеп эләгүем. Ул үзе бер әкияти бер хәл булды инде. Мин күз алдына китә алмыйча килдем. Һәм менә шу онлайн режимда 30 мәктәп белән бер юлы очрашу, ул шул кадәр зур бүләк булды минем өчен. Һәм минем өчен генә түгел дип уйлыйм мин, шушы мәктәпләр өчен дә, балалар өчен дә, журнал өчен дә, һәм татар дөньясы өчен дә. Чөнки иң зур мәгънәсе менә шушы проектның, балачак әдипләре проектның иң зур мәгънәсе ул мөмкин кадәр күбрәк баланы, мәктәпне, укучыларны, укытучыларны, үзебезнең милләттәшләребезне иңләп алу. Шулар белән очрашу. Чөнки язучы кеше нинди генә уңган булса да, нинди генә өлгере булса да, бөтен күп мәктәпләргә барып җитә алмый. Аның режимы, аның графиги шикелле, аның дөньясы шундый тар, эше булырга мөмкин. Әмма монда бер юлы 30 мәктәп белән очраштым мин үзем, мәсәлән, бу очракта. 29 булдымы, 30-мы, шул тирәдә. Укытучы утыра, сыйныф укучылары утыралар, берничә сыйныф укучылары утыралар, алар арасында кичерәкләр дә бар, зурраклар да бар. Һәм монда син алар белән очрашып утырасың. Беләсең, никадәр матур дөнья бу. Һәм иң кызыгы шунда бик якын аралашу бара. Чөнки алар сорау бирергә мөмкиннәр, сораулар инде язылып та бара читтә, болай да бирә алалар. Һәм син аларга җавап бирәсең. Алар инде шигырь укуыңны сорыйлар. Һәм үзең инде шигырь укысын килә, инде әдәби үзеңнең бер җимешенне аларга тәкъдим итәсең килә. Ул гына да түгел. Үзеңнең күңелдә булган фикерләрне белдерәсең килә. Язучы буларак, шәхес буларак, ниндидер бер әдәбиятчы буларак һәм милләт улы буларак, гомумән. Шушы татар балаларына, татар мәктәпләренә үзеңнең фикерне белдерәсең. Безнең инде артта багажатур, әлбәттә, минем инде хәер яшем дә бар, тәҗрибәм дә бар, мин аларга әйтер сүзем бар. Мин шуларны әйтә алдым дип уйлыйм. Менә бу очрашу минем өчен бик истәлекле булды. Һәм киләчәктә моны дәвам итәргә кирәк. Дәвам итәчәктә ул, чөнки ишетүем буенча, минем белүем буенча инде мин шактый гына соңнан да өйрәндем бу әйберне. 12 айга 12 билгеле язучы белән, танылган язучы белән очрашу. Әйтик, менә 30 мәктәп кенә булса да, беләсезме, күпме очрашу, күпме мәктәп очраша, ничә язучы белән. Һәм күзгә күз карашып, сөйләшеп, аралашып, аңлашып утыра. Менә миннән алда булган иң беренчесе Гыйнвар аенда Алмаз Гыймадиев. Алмаз инде ул безнең яшь дип әйтик, яшь дигән. Әлбәттә яшь түгел инде хәзер. Минем теге үземнең яшь белән карыйм. Минем яшь буларак карыйм мин аны. Әлбәттә өлгергән, шактый танылган прозаик, шул башлап җибәргән, аның кул арты җиңел булды дип уйлыйм мин. Менә мин дә килеп эләктем. Мин күбрәк шигырьләрем белән катнаштым. Һәм киләчәктә дә тагын әле бездән соң да 10
Олы әдип балалар алдына чыгып басачак. Рәхмәт журналга менә шундый матур бүләк иткән өчен шундый чара. Икенчедән киләчәктә дә мин Казакстанга барачакмын. Чөнки ничек үтте дип кирип карап, үзем дә карап, чөнки соңыннан да карап булачак бит инде. Әле QR-кодлары да бар. Очрашуларны һәм минем иҗатны белү буенча һәм соңыннан да шундый миңа бүләк тә булды инде. Шушында катнашкан язучылар, шушы журнал битләрендә үзләренең иҗатлары белән шулай ук чыгыш ясый алалар икән. Рәхмәт. Бик күңелле, бик матур тәэсирләр, бик матур дөнья, булачак әдипләре дигән дөнья туган менә монда. Галимҗан абый гадәттә язучылар белән, шагыйрьләр белән очрашканда балалар үзләре дә аларның әсәрләрен укыйлар. Менә сезнең дәрестә сезнең әсәрләрне, сезнең шигырьләрне укучы балалар табылдымы? Юк, чөнки бар бер формат, кыскарак формат бит инде, ул 1 сәгатькә якын, анда 45 минутлык ара, анда инде ныклап торып аралашу бар бер якларак бар сораулар күп булды. Шигъри юлларда ул яктан яңгырады, ләкин ниндер аларның иҗатлары белән 30 мәктәп бит анда танышып бетү мөмкин түгел. Без булай иттек. Менә Зилә ханым, мин әйтәм инде, ярыймы, бер серне әйтимме? Чөнки без булай иттек, чөнки безнең яктан бүләкләр дә бар иде. Менә мин мәсәлән үзем бик кызыксындым, кайсы мәктәп, кайсы як, кайсы район бик актив икән дип. Беләсезме? Менә шушы ук менә бу әйткән журналистлар белән актив эшләгән районнар бездә шулар иде. Менә шушы ук Мамадыш, Алабуга, Әгәрҗе һәм башкалар. Менә шушы бер юл буе бик актив булып чыкты. Әлбәттә анда ахват тагын бар иде, ләкин мин мәктәпләр саны буенча да һәм сораулар саны буенча да әйтәм. Чөнки сорау бирү ул кызыксыну дигән сүз. Мәктәпнең дәрәҗәсе турында сөйли, өлгергәнлеге турында сөйли, әдәбиятны белү турында сөйли. Менә шуңа күрә бу бер икенчедән бүләкләрне без аны тапшырабыз. Үсәли мәктәбе иң актив дип танылды инде бу чиракта. Бүләкләр барачак, ләкин инде ике актив булсын өчен, менә бу контакт булсын өчен без биремдә бирдек. Менә бүген нәкъ менә шушы биремгә имак ясау көне бик күп язма килде. Менә мәсәлән, мин бу чиракта шундый дип уйладым инде. Ул минем яктан була бит инде. Менә капка символы бар, капка. Образ, символ, сурәт. Ничек кенә фәлсәфи бер кодмы уланда. Менә шушы капка символын кертеп, балалар кыска гына хикәямы ул, эссемы ул, әдәби этюдмы ул, парчамы, шушы текстны язып җибәргә тиешләр иде алар. Менә бүген без аны карыйбыз һәм җиңүчене игълан итәбез һәм аңа әлбәттә бүләк китәчәк. Безнең менә шушындый ничек әйтергә инде контакт булачак һәм белүемчә инде ул киләчәктә дә дәвам итәчәк. Менә шул. Бик зур рәхмәт, хөрмәтле коллегалар, сезнең сорауларга күчик. Спикерлар бик тәфсилләп сөйләде. Зөлфия. Хәерле көн, сәхнә журналы. Зилә Зинуровна белән мондый сорау бар иде. Татарстанда мондый онлайн татарча мәктәпләр бармы? Сез аларны өйрәндегезме? Аларның нәтиҗәлелеген белдегезме? Алар гомумән нәтиҗәле эшлиләрме? Гомумән алар бармы һәм нәтиҗәлелекләре нинди? Ни кайчан рәхмәт сорауга, Зөлфия. Авыр сорау минем өчен уйландыра торган сорау. Без ни өчен гомумән Zoom онлайн форматка күчергә булдык? Сез хәтерлисез, 20нче ел зур бәла, зур авыру килеп җитте һәм без балалар бакчаларына, мәктәпләргә бара алмый башладык. Һәм менә шуннан башланды ул идея. Ничек итеп аралашуны дәвам итәргә, балалар белән контактны элемтәне югалтмаска. Һәм мин хәтерлим, апрель аенда 20нче елның менә беренче рәсем дәресе булганын әйбәт хәтерлим. Һәм шуннан соң дөньялар тынычланды, безне әкренләп төрле чараларга чакыра башладылар, үзебез оештыра башладык, бер еллап узды. Әмма Zoom форматы никадәр отышлы икәнен без аңлап алдык. Һәм методик берләшмәләр оештырабыз. Без әйтәсе сүзебезне, җиткерәсе яңалыкларыбызны бүтән районнарны бергә җыеп, берничә минут эчендә әйтә алабыз. Нинди зур мөмкинлек. Һәм без моны дәвам итәбез. Билем алуның төрле юнәлешләре бар. Сез аны беләсез. Мөмкин китап, журналлар уку.
бик матур һәм гомергә калачак юнәлештә дип уйлыйм яны. Без 2 ел эшлибез мультимедиа өстендә, ягъни безнең бик күп видеолар. Алар арасында сез белгән Салаватиклар да, алар арасында Күңел Әлифба да, беләсем килә, Бәбисүз проектлар. Без аларны эшләүне хәзер дә дәвам итәбез. Туктап тормадык та бер көнгә дә. Әмма менә тагын бер шундый белем алу чарасы, ул менә шундый дәресләр. Менә монда телне өйрәнергә теләүче әтиәниләр өйрәтергә балага тәрбиячеләр өчен, укытучылар өчен мөмкинлекләр зур. Телисез икән, журнал укыйсыз, YouTube'та татарча видеолар карыйсыз бала белән бергә, яисә безнең дәресләрдә катнашасыз. Зөлфия, мин төрле онлайн дәресләрдә, бөтен мәктәпләрдә онлайнга күчкәннәр. Менә аларны мин карап бардым. Татар телендә тагын менә шундый дәресләр алып баручыларны мин белмим, бәлки алар бардыр. Ләкин мин белмим, син беләсең, Ләйсә? Бәлки алар яңадан әлеге очрашудан соң үзләре хәбәргә чыгарлар. Сәлам сезгә, мин тәҗрибә белән уртаклашып, безгә сөйләгез. Тагын сораулар булса, рәхим итеп. Зинуровна, мин сорау шундыйрак иде. Мәсәлән, сезнең бит 4 юнәлеш, киләчәктә шул юнәлешләрне арттыру исәбе бармы? Мәсәлән, балаларның кызыксынулары төрле бит инде. Мәсәлән, кемдер астрономиядән кызыксына, менә минем улым да шу астрономиядән җиннәнә инде. Менә андый теләк бармы? Чөнки сезнең караган күбрәк гуманитария буенча темалар, техника буенча да беренчеләр уйлап чыгармыйсызмы? Рәхмәт сорауга. Уйлап чыгардык инде без аны. Уйлап чыгардык һәм шундый күп әйтәсе килә юнәлешләрне чак үземне тоеп торам. Менә беләсезме? Чөнки бар бик әйбәт укытучы, татар теленнән инглизчәгә өйрәтүче. Татар теле дә камил, инглиз теле дә камил. Һәм үзенең методикасы бар телне өйрәтүгә. Бик кызык тәҗрибә. Ни өчен безгә моның белән мөмкин? Менә ул укытучы бар. Шуннан соң бию. Ни өчен бергәләп бию, Салаватиклар безне биетә. Ләкин татар ниндидер биюле элементларын өйрәнү балалар өчен авыррак икәнен беләбез без, әйме бүтеге. Шундай әйбәт биючеләр бар минем, менә инде уйлап торган кешеләрем бар, әйме. Аларны чакыртып бергә татар биюләрен өйрәнергә мөмкинлек бар. Күренә, аңлашыла, кабатларга гына кирәк, хәрәкәт. Шуннан соң бар бик әйбәт укытучы Гаяз абый, ул 2нче гимназиядә математика укыта. Аның теле шулай ук саф, һәм ул бөтен терминнарны, физиканы, математиканы бик әйбәт аңлаешлы итеп бирә ала. Шуңа күрә без бу юнәлештә үсә алабыз. Алай берсә ул шулай булыр да. Быелга, башлангыч булганга 4-сен җиңеп чыксак шөкер диябез инде, әйме. 2нче елга алай берсә тырышырбыз үсергә һәм мин әйтеп китергә тиеш, Шамил Мөхәммәтович әйтер дип уйлаган идем, шуңа күрә калдырдым. Бу бөтен проектлар алар финанслана. Һәм безгә ярдәмне Татарстан Республикасы рәисе каршындагы татар телен һәм Татарстан Республикасы яшәүче халыклар вәкилләренең туган телләрен саклау үстерү мәсьәләләре комиссиясе ярдәм итә. Әгәр дә алар ярдәме булмаса, бу мәктәптә эшчәнлеген алып бара алмас иде бүген. Шуңа күрә безнең президентыбыз түгел, хәзер инде рәис дип әйтергә кирәк, рәисебезгә һәм Марат Ахметовка зур рәхмәтләребезне җиткерәм. Бөтен менә Салават күпере Сабантуй редакцияларына түгел, Татмедиа Junior юнәлешен безгә тормышка ашырга ярдәм иткән өчен. Чөнки комиссияның өлеше чиксез зур менә бу эштә дә безнең. Һәм алга таба да без алар безне ярдәменнән ташламас диеп, безнең тармакларыбыз, юнәлешләребез бермә-бер артып торыр дип ышанабыз. Bir replikаны айтayım әле. Әгәр дә астрономия буенча шундый юнәлеш ачылса, әлбәттә мин киләм, чөнки миңа да астрономия җене кагылган. Мин аны күптән бу турыда әйтәсем килә, инде бер проектлар булырга тиеш, чөнки безнең татар хәтта җир, кояш тирәсендә әйләнә дигән сүзне дә безнең татарлар беренче мәртәбә әйткән дөньяда. Беренче мәртәбә безнең астроном галимнәр халкы без. Biz kosmogonik халык, космос халкыбыз. Шуңа күрә бөтен әдәбиятыбыз шушыңа корылган безнең.
космик галәми фикерләргә корылган. Менә шуңа күрә ярым шарты бәйтәм әлбәттә. Безгә менә шушы үзебезнең башны күтәреп күккә карарга да кирәк һәм балаларны да шуңа күнектәргә кирәк. Инде моның төп чарасы әлбәттә астрономия, шул космос, шул галәм серләре. Монысы инде бераз кеше ярыбрак һәм уйланырга киңәш итебрәк. Рәхмәт, димәк астрономия юнәлешенә инде 2 кеше сезнең бар киләсе елга. Аңлашылды. Тагын сораулар булса, хөрмәтле коллегалар, рәхим итеп. Безнең вакытта инде чыгып бар, әлбәттә. Минем сорауга өлешчә генә җавап булды буга инде. Менә мәктәп дигәч, укыту дигәч, без бит инде ниндидер бер нәтиҗә булуны күз уңында тотабыз. Мәктәп укучыларына бигрәк тә алар билге кую системасына яйлашкан. Менә шу укулар тәмамлангач, мәктәп укучылары турында сүз бара, һәрбер катнашкан укучыга таныклыклар бирү каралганмы? Рәхмәт сорауыңа әйтергә онытканмын, ниме? Рамилә дөрестән дә өлешчә әйтеп китте. Менә Рамилә дә, Руфия балачак әдипләренең юнәлеше җитәкчесе Гөлнара да, мин үзем дә һәр дәрестән соң кемнәр катнашкан исемлек төзибез. Районнарны, балалар бакчалар бөтен исемлеге алып барыла. Бу беренчедән без теге карыйбыз, ничә кеше катнашкан, нинди мәктәптәнме, үзе өйдән карап торамы безне, име? Икенчедән, безнең менә балачак әдипләрендә дә, мин журналист булам проектында да, анда атна сайын бүләкләү каралган, име? Галимҗан абый да әйтте, бүләгем әзер дип, Рамилә дә атна сайын җиңүчене билгели. Ләкин без менә шулай итеп даими рәвештә безнең проектларда катнашып барган һәм үзен актив яктан күрсәткән һәр укучыны, һәр юнәлештә мин аны 50ләп булыр дип көтәм. Мин 200 баланы бүләкләргә әзер бүгенге көндә. Без аларны менә шул ноябрь ахырында, декабрь башында аерым бер тантана, концерт буламы, ул бәйрәм чарасы буламы, ниндидер чакырып, билгеләп, уку тәмамлау турында сертификатларны тапшырып, әлбәттә теге нәтиҗә булырлык, канәгатьләндерерлек, итергән дәрәҗәгә җиткерерлек ул кешеләрне бүләкләр без буш калдырмабыз. Шуңа күрә менә шундый да мөмкинлек бар. Безнең белән онлайн түгел, инде офлайн режимда күрешеп, танышу мөмкинлеге дә булачак. Алайса тагы бер сорау җилә, бу бит инде теге бер дәрестә генә катнашкан балаларга мөгаен таныклык бирелмидер. Менә ким дигәндә ничә дәрестә катнашырга кирәк, менә шу таныклыкка ия булыр өчен һәм әлеге тантанада катнашу өчен. Мин әйтерим, менә 24 дәрестә журналистта катнашканга, 20 шуңа гына алай әйтеп булмый, әлбәттә, име? Чөнки тормыш төрле хәл була, мәктәптә кала бала яисә өлгерми керергә бу мөмкин. Шуңа күрә без менә нәтиҗәләр җыйгалы менә шул. Катнашсыннар, без атна сайын әйтәм бит исемлекләр төзик, иң күп катнашкан, иң еш сораулар биргән, иң актив булган балалар бар. Аннары менә мәктәп районнарны да искә алырга кирәк. Нәкъ шулай. Аннарсын менә мисал өчен шул видеоларны гына карап ничек тә булса сезгә хәбәр итү мөмкинлеге булачакмы? Әтиеннәрнең мәсәлән, алар дәресенең үзендә катнашмаган, ләкин видеоларның барысында мәсәлән карап яңадан шөгыльләнгән балалар да булуы мөмкин бит. Бу кызык сорау минем өчен. Әгәр дә мин моны уйламадым. Күңелле әлифба һәм рәсем дәресендә бу мөмкин түгелдер, мөгаен. Менә Сабантуйда андый мөмкинлек бар, чөнки мәсәлән, дәресне карамыйча да биремне үтәгән һәм Рамиләгә җибәргән укучыларның эшен без әлбәттә карыйбыз. Менә андый балалар әйе, әтегендә юк. Каралмаган, уйламадым ян. Демәк, яңадан һәр хәлдә сезнең официаль сайтларда, әгәр дә нинди булса үзгәрешләр булган очракта, официаль сайтта яңалыклар булыр, шуңа күрә аларны карап барыгыз. Оештыручыларга уңышлар, дәресләрегез шулай балалар күбрәк катнашсын. Яңадан әлеге матбугат очрашуыннан соңында сезгә кушылучылар саны артыр дип уйлыйм. Шуңа күрә монда 3 яшьтән алып 6 яшькә хәтле булган балалар өчен, 7 яшьтән алып 14 яшькәчә булган балалар өчен бик кызыклы һәм файдалы дәресләр булачак. Алга таба күрешербез, бәлки яңадан нәтиҗәсен чыгарганда. Сезгә, хөрмәтле коллегалар, хәерле имин көннәр.